Әллә кая ошыгабыз һаман. Уйламыйча гомер үткәнен. Беләбез еш гомер йомгагының кабат урап булмый сүткәнен. Зур үсәсе килгәч бала чакны яланнарда китте килатып. Килер идем хәзер бер генә кат, шул йыла кызын юатып. Ашыга-ашыга кудык яшьлекне дә мәңге балкыр маяк төстейде. Эй ул яшьлек, безнең гомерләрнең кабатланмас татлы төше инде. Ашыгабыз карамыйча алга артка вакыт таба алмыйбыз күрешергә. Күрше хакы Тәңре хакы дибез, кирәлмибез хәлен белешергә. Эшләнәсе күп эшләр кала, яхшылыклар күпме калмаган. Шунда аңлый кеше, һәм бу көне тик яшәргә вакыт калмаган. Шул чак әйтәкче нигә ашыктым, яшәү шундый рәхәт лабаса. Белер идем аның кадерен дә тагын бер кат яшәп булса. Әллә кая ашыгабыз һаман, уйламыйча гомер үткәнен. Беләбез ич гомер йомгагының кабат урап булмый сүткәнен.